Йортыбызның нуры, тормышыбызның таянышы, иң зур шатлыгыбыз, бәхетебез, горурлыгыбыз булган, иске кулаткыда гомер итүче яраткан әниебез Фәридә Шамил кызы Хөснетдинованың бүген гомер бәйрәме, 55 яшьлек юбилее. Дип башлана юбиляр багышланган олы бер бәйрәм иртәсенең беренче котлавы. Аны безгә улы Рамил, килене Лилия, оныклары Булат һәм Азамат, кодалары Тюкаевлар гаиләсе, Наил Фатихович һәм Галия Рәшитовна, уллары Рамил, киленнәре Аделя, оныклары Айрат язганнар. Нидән башларга да белми, аптырап торамын бүген хат юлларын язганда. Әнинең ягымлы күзләренә карыйм да, бәйрәм тантанасында да моңсу карашын укып куям. Беләм, сиңа газизым бүген тагын да шатлыкларак булсын өчен бар канатың җитешми. Әткәебезне 2019 елның 12 июль көне мәңгелеккә алып китте. Әмма тормыш бер урында кадалмый бит. Югалтулар аркылы да алга атлый. Шуңа күрә бүген синең йөзеңдә булган елмаюны күреп, әти дә шатланыр иде дип исеңә төшерәсем килә. Утырып, безнең теләкләрне бәйрәм концерты итеп кабул итәнкәй. Сөекле кешеләрем авыл җирендә яшәсәләр дә, теш тырнак аркылы үз тырышлыклары белән бар уңай шартларны тудырырга ашыктылар. Гаиләләрендә бер уллары һәм бер кызларын тудырып, алар шиксез мәхәббәт дөньясында гизделәр. Мин торып таң калам. Нинди генә авыр көннәре булмасын, әти белән әни безгә аны бер кайчан да күрсәтмәделәр. Хәтта аларның әрләшкән көннәре дә булмады безнең алда. Шул кадәр яратып бер-берсенә караганга без дә бәхетле идек. Газиз әниебез ул бик акыллы хатын-кыз. Эштән арып кайткан тормыш иптәшен тулы табын, укудан кайткан балаларын җылы кучак белән каршылап гомере буе гаилә учагын саклаучы булып торды. Буй җиткәч, без үз гаиләләребезне курдык. Янәшә бездә булырсыз дип әткәй ерак түгел туган йорттан өй куярга ярдәм итәргә тотынды. Салынгынча яныбызда торырсыз диде. Аның бер генә дә янәшәсеннән җибәрергә теләге дә юк иде төсле. Бүген салынган өйдә инде 2 оныгыгыз үсеп килә. Аллага шөкер, әниебез гел янәшәдә булып, балаларны үстерешергә ярдәм итеп, кирәк чакта ашыгып керә. Бүген газизыбыз сине юбилеең белән котлап, барысы өчен дә олы рәхмәтләр юллыйбыз. Без сине бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Йөгрә-йөгрә әни шәйләр ясый. Тәмле итеп салып үләннәр. Ашы пешкән булыр, кайчан кайтма, әйтерсең тик безне көткәннәр. Сыйлый безне аяк өстәгенә. Оныкларын сөя, куана. Әни йөзендәге нурдан якты кояш кына бардыр дөньяда. Кадерле кодагыебыз, сине чын күңелдән 55 яшьлек юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа озын гомер телибез. Балаларның, оныкларның игелекләрен, куанычларын күреп, алдагы көннәрдә дә терәк булып яшәргә язсын. Киләчәктә дә бер-беребез белән туганнардай аралашып, шатлык куанычларны уртаклашып яшәсәк иде. Ходай сине саулыктан, бүгенгедәй матур имин тормыштан, җан тынычлыгыннан аермасын. Тормыш юлың һәр чак балкып торсын. Ягымлы, шат булсын күңелең. Озын гомер, бәхет, шатлык белән бер кайгысыз үтсен гомерең. Уртак шатлыгыбыз балаларның бәхетенә күзләр тимәсен. Алар тигезлектә яшәсәләр, син дә башың аска имәссең. Юбилеең кебек куанычлы булсын җирдә һәрбер мизгелең. Исәнлектә һәм шатлыкта үтсен кодагыебыз бөтен гомерең. Хөрмәтле Фәридә апа, беренче музыкаль бүләк эфирда бергәләп тыңлыйк. أني مغرب باللم خلارنا sızlanasın tünler boyuna dik barışılma oğlum bu sevgide ber bir yer el duyunda yaşani sin bitellerine yardı yürek bütün tirege bağlap dilek
kabul buladilar. Hani yaşasın diledim. Usta kakan, usta yüreğine, beni haman, mine uyulsan. Belem eni, min görmesin, göz yaşlar yakıp yağıysan. Bütün direğe bağla dileklere, kabul buladiler. Hani yaşasın diledim. Olamında sine uyunuma yardı canım böyle bir bu sefer benim kolumda bağla dileklere, kabul buladiler. Hani yaşasın diledim. Bağla dileklere, kabul buladiler. Hani yaşasın diledim. Hani yaşasın diledim. Сезнең хөрмәткә Фәридә Шамил кызы Хөснетдинова Мадифуровлар гаиләсе. Кызыгыз Альбина, киявегез Ринат, оныгыгыз Усман, кодагыегыз Нурҗихан Исмаиловна да җылы теләкләр язганнар. Шулай ук аларга бик теләп Насыровлар, Хәлметовлар гаиләләре дә кушылалар. Ышып китте мәнкәй, үсеп җиткәч. Кыз бала ул кошлар төсле бит. Тик моңайма, безнең белән бергә 100 яшеңә кадәр барып җит. Тормышымның шатлыклы мизгелләрендә мин яттан таныш телефон номерын җыям. Язмышымның иң кайгылы, иң әче, хәсрәтле вакытында да мин һаман шушы номерны җыеп шалтыратырга ашыгам. Һәм беләм, көнме, төнме, трубканың икенче ягында миңа «Тыңлыйм, балам» дип бик ягымлы, кадерле тавышлы фәрештә мендәшәчәк. Синең турында сүз йөртәмәнием. Сердәшчем, булышчым, куанычым, аңлатучым, йөрәгемне тынычландыручым, тормышымда маяк булып торучым да син генә җаным. Синнән әзрәк еракта яшәсәк тә, без атнасына 2-3 тапкыр килмичә, сине күрмичә тыныч кына тора алмыйбыз. Яраланган йөрәгеңне йорт тутырып чапкан оныкларың тавышы дәвалый дисең. Ә безнең яшәешкә дәрт һәм ян синең елмаюың исти. Менә сиңа да 55 җитте. Бу бик матур саннар билгеле.
Шунлыктан бар җылы сүзләрне дә сиңа гына юллыйсыбыз килә. Синең сыман тырыш, уңган, ягымлы, булдыклы, акыллы, төпле тәҗрибәле хатын-кыз да юктыр бүтән бу дөньяда. Гөл чәчкә тулы йорт бакчаларын синең күңелеңне кабатлый төсле. Пөхтәлек, гүзәллек, алар синең аерылгысыз юлдашларың булып торалар. Юбилееңдә Аллаһыдан берне генә соралабыз. 100дән дә артык яшә, бәхетле була күр, саулыгың бер үк какшамасын. Янәшәңдә һәр вакыт дус туганнарың, күрше-күлән, бала оныкларың булсын. Әни дигән сүз кыска да, тик кадере күп аның. Ике дөнья җәннәтендә урыны булсын аның. Әнием безнең өчен генә һаман да яшәп килә. Безгә бар сөю назын да, мәхәббәтен дә бирә. Бүген җитте туган көнең. Ял ит әйдә утырып. Сиңа теләкләр телибез кушуш итеп тутырып. Кодагыебыз, Фәрида апабыз. Дөньяның бар яктылыгын үзеңә җыйган. Шат күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле, кадерле кеше син безнең өчен. Барыбыз өчен дә өзелеп торасың. Һәр чак хәлләребезне белеп яшисең. Эшкә уңган, алтын куллы, төпле фикерле кеше син. Кайчан килсәк, ачык йөз, өстәлеңдә сый-нигъмәт, телеңдә һәр чак балаларга карата яхшы теләкләр синең. Син гаҗәеп киң күңелле, олы җанлы ана. Әле балаларыбызның тормыш юлында безне бик күп уртак шатлыклар, бәхетле мизгелләр көтә. Киләчәктә дә бер-беребезне ярты сүздән аңлап, тату тормышта яшәргә язсын. Кодагыебыз, без сиңа озын гомер, саулык, бәрәкәтле тормыш, күңел тынычлыгы телибез. Йортың һәр вакыт гөрләп, бүгенгедәй үзенә тартып торсын. Исән-имин бул. Тормышыңның һәр мизгеле бәхет белән үтсен. Һәр вакыт үзеңнең кирәклегеңне, кадерле икәнеңне тоеп яшә. Кан кардәшләр булмасак та, без барыбер туганнар. Балаларыбыз кавышып, гомергә пар булганнар. Бүген синең кодагый туган көнең. Телибез бәхет, шатлык, күңел күгең якты булсын, тәннән китмәсен саулык. Фәрида Шамиловна, Мадифуровлар гаиләсе махсус сезгә дип бүләккә җыр да сайлаганнар. Рәхим итеп кабул итегез. Шатлык вакытыңны әнигәм ничек бирим кайтарып, күңелең рәнҗетми нинди сүзләр әйтим, туя алмыйм сиңа сокланып. Кочагыма алып, чын-чынлап яратып, әнием кадерлем диемен. Гомер биргән өчен, үстергәнең өчен, синең алда күзләрің киткән чакта кала озатып, төрле вакыт була кайчак күңел тула, төшемә керәсең юатып. Кочагыма алып, чын-чынлап яратып, әнием кадерлем диемен. Гомер биргән өчен, үстергәнең өчен, синең алда башым Ычларыңа басып, гел яныма иртәләрен әнкәм киләсең. Гомерләр сүткәндә, ялгышып киткәндә, акыллы киңәшең бирәсең. Кочагыма алып, чын-чынлап яратып, әнием кадерлем диемен. Гомер биргән өчен, үстергәнең өчен, синең алда башым иемен. Әнием, мең рәхмәт, син булгач бик рәхәт, озын булсын иде гомерең. Газап
Var bilmesin kaygılar Görmesin saf şişmede izgi küngelin Kış yağıma alıp şınşınıp yaradım Eniyim kaderlim diyemin Ömür birgen işin istirgenin eşin Senin alda başım yiyemin Kış yağıma alıp şınşınıp yaradım Eniyim kaderlim diyemin Ömür birgen işin istirgenin eşin Senin alda başım yiyemin Ömür birgen işin istirgenin eşin Senin alda başım yiyemin Senin alda başım Хуснетдинова Фәрида Шамил кызына багышлап, Мәскәү шәһәреннән Ханцвяровлар гаиләсе, бер туган апасы Фирүзә, тормыш иптәше Рафаэль, кызы Юлия, кияве Евгений, кызлары Лилия язганнар. Яраткан сеңлебез, апабыз, киң күңелле туганыбыз. Бәйрәмең безне икеләтә сөендерә бүген. Алтын алмам, жан кисәгем, йөрәгемне өзгән сеңлем. Син минем Худайдан бирелгән язмышым бүләге. Әлдә ярый син бар. Авыр чакларымда да, шатлыкларымда да, сиремне сөйләргә, сеңелем дип таянып моңзарымны бушатырга. Мин бик шат син барыңа. Фәридә без, синнән дә кадерлерәк кеше бу дөньяда без таба да алмабыз. Арабызда чакрымнар булса да без беләбез. Иң беренче, кайгыда да, шатлыкта да килеп ярдәм кулын сузучы кешебез ул син. Әти-әниемә рәхмәт булганыңа. Арабызда югалтулар кичерсәк тә без бер-беребезгә терәк булып яшәп киләбез. Киләчәктә дә гаиләң шундый ук матур, тату булсын. Бары мәшәкатьләрне онытып, дөньяның ямен, тәмен татып яшә. Сине олы гомер бәйрәмең белән чын күңелдән котлыйбыз. Тормыштан нинди генә хәлләр килеп чыкса да, син һәрвакыт сабыр, кешелекле, киң күңелле, ярдәмчел, олы җанлы, ачык йөзле булып кала беләсең. Сиңа юбилееңдә нык саулык, исәнлек, гел шатлыклар, шиксез бәхетләр, якты өметләр белән үрелеп баруын тормышың телибез. Киләчәктә дә балаларыңның, оныкларыңның игелеген күреп, уңышларына сөенеп яшәргә язсын. Җан тынычлыгы, иман байлыгы телибез. Без сине бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Котлы булсын сөеклебез туган көнең. Матур язда җиргә тугансың. Әллә инде шуңа күрәмени җәй кояштай җылы булгансың. Барыбызга күңелең гел шат синең. Киңәш, ярдәм кулы сузасың. Безнең өчен утлар, сулар кичеп, җаныңны бирердәй буласың. Гомерләрең синең тыныч узсын. Килмәсен ши кайгы, борчулар. Юктыр синең сыман матур кеше, юктыр синдәй гүзәл, сылулар. Котлап туган көнең белән сеңелкәем, изге теләкләрне теләдек. Бу теләккә матур җырларны да бүләк итеп сиңа бәйләдек. Хөрмәтле Фәридә Шамиловна, ерак Мәскәү белән Иске Кулат арасын матур җыр якынайта. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Bulutlarga tasma uristirli yaşın Bulutlar üksep tüge aşı yaşın Tuğanlıkның bir üzülse oraları Tüzel olmaz erilip sıkırar yaraları Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek Şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürle bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek Şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürle bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Yaşın sifat yuatsa da bulutlarını Bulmaz indi elekgidey жылытпаны Tuğan canlar tuğanlıklı yugaltmasın
туган барда ятлар килеп юатмасын. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә, кайгы тисә, туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә, кайгы тисә, туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Яшен һаман болытларны күзләп йөри. Болытларны рәнҗеткәнен әллә белми. Туган белән туганлашу күркәм гадәт. Туган җебен эзмәгәнне көтә җәннәт. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә, кайгы тисә, туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә, кайгы тисә, туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Илле 5 яшьлек юбилей хөрмәтенә Фәридә Шамиловна Хуснетдиновага иске кулаткадан апасы Асия Шамиловна, кызы Гөлназ, тормыш иптәше Рафаэль, балалары Ксения һәм Амирчик, Артур, яраткан юлдашы Юлия белән, Самарадан улы Рафаэль, тормыш иптәше Галия, балалары Надир, Данил да җылы котлау сәламе язганнар. Яраткан, газиз сеңлебез һәм апабыз. Шатлык тиере дип атар идек без сине. Чөнки башларыңа нинди генә хәсрәт төшмәсен, син барында Алладан сынау дип кабул итеп, тик елмаеп, җиңеп чыгарга тырышасың. Синең күңелең якыннарыңа карата бик йомшак. Хәлеңнән килгәнчә ярдәм итеп, үз балаларыңа да үрнәк күрсәтеп яшәп киләсең. Сине без 112, 112, ягъни беренче ашыгыч ярдәм дип үзара атыйбыз. Чөнки син ни булса да секунд эчендә килеп җитешәсең. Синнән без бер генә зар да ишеткәнебез юк. Синеке булмаса да гел бар дисең. Барына шөкер кыла беләсең. Сиңа якыныбыз озын гомер телибез. Саулыкта, исәнлектә, оныкларыңны үстерешеп, аларның тәвфыйклылыгына шатланып яшәргә насыйплар кылсын. Без дә сиңа карап гел сөенеп кенә яшик. Алтын алма сеңлебезнең кабат туган көннәре, безне бәхетле иттереп аваз салган мәлләре. Саклап кына йөртсен дип сине фәрештәләрең, уң гына булса иде ул башлаган һәр эшләрең. Кадерле сеңелем, апабыз, син безнең өчен бик якын һәм кадерле кешебез. Синең белән безнең балачак хатирәләре бәйле. Ә инде балачак хатирәләре алар кеше өчен иң якты һәм матурларыдыр. Син үзең дә бер зур шатлык сыман. Дөрестән дә бик юмарт, гадел, акыл иясе. Хатын-кызларга хас булган тәҗрибә һәм бар якты сыйфатлар гына синдә тупланган. Кадерле кешебез, без сине ихластан матур туган көнең белән котлыйбыз. Әле озак еллар шушылай аралашып, матур гомер кичерергә язсын иде. Сеңелемнең бүген бәйрәме, бу бик матур туган көн. Бар галәмгә рәхмәт әйтеп теләк кабул иткән көн. Бездән теләк сиңа саулык, калганы бит бар инде. Сиздермичә әкрен генә матур чакларын килде. Бел, кадерлем, сине без яратып хөрмәт итәбез. Бүген менә бәйрәмеңә таудай теләк илтәбез. Әгәр сагыш баса калса, сөеклебез, шалтырат, киләбез. Бүген бәйрәмеңне бизәргә матур җыр бүләккә бирәбез. Кадерле Фәридә Шамиловна, бар теләкләр чынга ашсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итегез.
булган чакта күңел биреп тыңлыйсың, бар дөнья аңламаганда мине һәр чак аңлыйсың. Дустым гына түгел бит син, күпме насыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа-сеңел. Дустым гына түгел бит син, күпме насыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа-сеңел. Гел акыллы киңәшләрең, хәтта сине биргән эшелектә, синең сүзләр һәм теләкләр гел яктылыкка илтә. Дустым гына түгел бит син, күпме насыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа-сеңел. Дустым гына түгел бит син, күпме насыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа-сеңел. Якын дуслар бердәмлеге күчерә ул тауларны, син янымда булган чакта сизенәмен сынауларны. Дустым гына түгел бит син, күпме насыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа-сеңел. Дустым гына түгел бит син, күпме насыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа-сеңел. Сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа-сеңел, без бит туган апа-сеңел. Бәйрәм иртәгезне Фәридә Шамиловна бер туган энегез Яфаровлар гаиләсе, Фәрид Шамилевич, тормыш иптәше Венера Марсовна, кызлары Регина һәм Диана, абыегыз Камил Шамилевич юллаган җылы теләкләр дәвам итә. Көн саен көн узганын, якыннарың белән бергә булып, матур дөньяда яшәгәч, сизмичә картлык җитә диләр. Тирән картлыкка ерак булса да, гомер су кебек акканын сиземли башладык. Якыныбыз, сеңлебез, апабыз Фәридә дә бүген юбилейын каршылый. Аның гаиләсе бер кайчан бернигә мохтанмый, яшиләр матур Аллага шөкер. Без аралашып, бердәмлектә, татулыкта гомер кичерәбез. Алдыда Раббым, туганлык җебебез өзелмәсен иде. Фәридәбез бар кешегә дә ачык йөз белән карап, гел ягымлылык күрсәтеп яши. Бер кайчан ул авыр сүз әйтеп күңел рәнҗетми. Кайчан гына барма кәефе күтәренке, ишеге ачык, табыны корган аны. Раббым, шундай михрибанлы кардәшебезгә ике дөнья бәхет сәгадәте телибез. Бар эшендә дә уңышлар, гаиләсендә тынычлык булсын. Кадерле кешебез, тормышыңның һәр көнен мәгънәле итеп, яратып, хезмәт белән кичердең. Тормышыгыз бөтен, мул. Шушы рәхәтне булдырган кулларың сызлауны тынгысыз, җаның арытауны белмәсен. Саулыкка төренеп яшәргә, бәрәкәттә, муллыкта яшәргә язсын. Сиңа кырыштай нык сәламәтлек, йортыгызга иминлек, күңел тынычлыгы,
гомернең озынын, бәхетнең иң зурысын, шатлыкның иң олысын телибез. Апабыз чын алтын кеше, аңа бездән бер теләк. Гомер буе сау яшәсен, шул Тәңредән зур бүләк. Тормышы матур корылган, әкренләп гомер үтә, сизмисендә якыныбыз шушылай картлык җитә. Тик ашыкма картаерга, алда күп юллар көтә. Кайгыларсыз булмый тормыш, алар үтә дә китә. Синдә тау кадәр сабырлык, исәпсез мәрхәмәтлек, яссын алда татырга ул бары гади рәхәтлек. Хөрмәтле Фәридә Шамиловна, матур юбилеегыз котлы булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Birge üssek de biz taralıştık türlü yaklarga. Bala şakının yaktı isteligi tarda bizini tuğan yaklarga. Dünya matur eğer birge bulsa, tuğanlar dip yanıp köyüp dursa, nindigine haller bulmasa da tuğan canlı bulup kalsa. Әйтер сүзләр, сагыш киңәш серләр, уй теләкләр бик